Нәсимә апаның гомер юлы ил язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Ачлыгын да, мохтаҗлыгын да күргән. 6 яшендә әтисез калган. Сугыш чоры авырлыкларында үз җилкәсендә татыган ул. Авыр булды, җиңел булмады. 3 ел урман кисәгә бардым, җирәк урманга. Бер ай кисеп кайттык. Малайлар агач чыгардылар, без кисеп тордык. Кызлар. Сугыш беткән елда 7 классны тәмамлаган кыз тракторчы ярдәмчесе дә була. Лабагрейкада орышта ура. Лабагрейка белән орышта урдык. Үзем ишер малайлар белән. Малайлар от тоталар паратны. Мен Лабагрейкадан уңган орыш төшерәм. Элдән әле сенәкне кыстырам, ошуланалар. Минем көч җитмәй. Идрис ошулана торган юк. Мә, оттыт. Туры барды. Туры йөртә алмыйм атларны. Тагын алыштыра. Жол калдырасың бетти. Ул бер-ике әйләнә дә инде ул төшерә. Мин от тотып барам. Нәсимә апаның эшләмәгән эше калмаган диярлек. Тавык фермасында чибиләр дә үстергән, сарыкчылыкта да эшләгән. Кыш көннәрендә совхоз малларына саламын, пешәнен дә ташыган. Соңрак медпунктта санитарка булган. Нинди генә авырлыклар күрсә дә, тормышыннан канәгать, язмышына рәхмәтле булып яши Нәсимә апа. Байык авылында яшәүче улы белән килене әнкәләренең хәлен белеп ярдәм итеп тора. Әнкәй булай безгә әйбәт булды инде. Безгә кырсарак, әткәй җумшаграк булды инде. Укыттылар инде безне. Апа университет бетерде, мин техникум бетердем. Иптәшем белән атнага бер, кайчагында атнага 2 килеп китәбез. Күбрәк әнкәйне менә Шулпан соцработнигы һәм Гөлфия медработник, улар әнкәйне күбрәк аңа ярдәм итәләр инде. Ашарлар, надап пешерәләр, җыештыралар, нитәләр. 90 яшы тулуга карамастан, Нәсимә апа тик торырга яратмый. Яшелчәсен дә үстерә, ипиен, камыр ризыкларын да пешерә. Хәл белергә килүчеләрне иң элек табын янына чакыра ул. Авыл утлары газетасын укып, район хәлләре белән танышып бара. Социаль хезмәткәр белән шәфкать туташында үз балалардай көтеп ала икән изге күңелле Нәсимә апа. Нәсимә әби карар өчен бик яхшы әби ул. Аның изге күңелле ул. Ул безне көтеп тора. Аның хуҗалык эшләрендә булышабыз, инде әйберләр алып кайтып бирәбез магазиннан. Әйберләр пешерәбез. Үзе дә әле эшләргә генә тора. Ипекәйләр сала, ипи кырына бер пирогта тыгып куя духовкасына. Шулай кыстый безне чәй эчертәсе килә, инде кунак итәсе килә. Ул шундый кунакчыл кеше. Нәсимә апа әнә шулай картлыгының рәхәттә, кайгыртуда узуына мең шөкер итә. Туган көндә Россия президентының котлау хатын, район җитәкчелегенең истәлек бүләкләрен хезмәтенә иң олы бәя буларак кабул итте ул. Дөньялар әйбәтләнде бит хәзер апаем. Аллаһка шөкер, мохтаҗлык юк. Балаларым да әйбәт булды. Хөкүмәт тә тәрбияли. Мең шөкер барсына. Әлфинур Ногманова, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.